Табрикат әйтәм, бүген матәм көне. Менә бу минутларда 1944 елны безнең НКВД атамалы хезмәткәрләребез менә шушы минутта Кырым татарларын хайваннар ташый торган вагонга тии торган вакытлары. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Ар-рахманир рахим, Малики яумиддин, Ияка нәгъбуду вә ияка нәстәгыйн. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Илаһи амин, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Я Раббыбыз Аллаһ, шушында, шушы юлда вафат булган кырым татарларының шушы депортация вакытында шәһит киткән шушы әби-бабайларның, кызларның, егетләрнең, ирләрнең, бала-чагаларның, Раббым, рухларын шат кыл, аларның урыннарын җәннәтләрдә кыл, аларны шәһитләр итеп кабул әйлә. Безгә халыкларыбызны берләштер, Раббым, үзеңнең сүзең янында, үзеңнең шушы тугры юлыңда инде милләтебезне бер тән, бер милләт итеп, бер җан итеп берләштер, я Алла Раббил Галәмин. Кырым татарлары белән без бергә, без алар белән бер. Һәм инде Раббым һәрвакыт бергә булырга насыйп һәм мияссәр әйлә. Ни өчен хәзер Төркиядә 6 миллион кырым татар яши дә, ә безнең монда Россия Россия кулындагы яңадан Россия астында калган Кырымда 300 мең калган. Чөнки империя башка халыкларны юк итү исәбенә, башка җирләрне басып алу исәбенә яшәде, яши һәм һаман да шул яшәвен дәвам итә. Менә әле яңадан бер бик күп шартлар, Крым наш, Крым наш диләр. Ләкин Крым ваш, но кесәләр безнеке түгел уже. Ничә миллион, ничә миллиард хәзер Крымны тотар өчен акчалар китеп ята. Хәерче заманда яшәдек, һаман да шул хәерче заманда яшәргә һаман да хәлебез кала. 1552 елда Казанны югалту көне, ягъни без аны һәр елны октябрь көнне билгеләп үтәбез. Октябрь көнне октябрьдә билгеләп үтәбез. Шул көнне татар халкы үзенең э, батырларын, каһарманнарын искә ала. Һәм икенче хәтер көнебез, икенче кайгы көнебез исә 18 май. Кырым татарларын депортация көне. Кырым татарлары, кардәшләребез, без бүген дә сезне онытмадык әле. Без бүген дә сезнең кайгыгызны үзебезнең йөрәкләр аш, йөрәкләребез аша кичерәбез. Һәм без бүген дә сезнең белән бергә. Анда бүген басым бара, Крым татарларын, милли оешмаларны 18 майдан аеру бара һәм дә без әлбәттә моңа ризасызлык белдерәбез. Крым татарлары хокукларын кайтарырга, аларны торгызырга, Крым татарларының милли мәктәпләрен булдыру кирәк, университетларын булдыру кирәк һәм әлбәттә без моны таләп итәбез. Чөнки моңа хакыбыз бар. Һәр халыкның яшәргә хакы бар. Һәр кешенең яшәргә хакы бар. Шуңа күрә Крым татарлары өчен без Идел буе татарлары, Казан татарлары җан атып яшибез. Без монда кискен итеп таләп куярга тиеш. Менә үзегез беләсез, 45 елдан соң Герман, Германиянең хакимияте яһүдләр алдында гафу үтенде. Холокост өчен, геноцид өчен. Һәм шулай ук Рәсәй, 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 Рәсәй хакимияте һәм президент Путин һәм дәүләт, дәүләт, дәүләт думасы гафу үтенергә тиеш. Татарлар алдында, чеченнар алдында, ингуш, ингушлар алдында, немецлар алдында, калмыклар алдында. Безнең егетебезне мәсхәрә итмәгез, Марат әфәндене. Зиннәт, үзең дә бас.